Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Шәһәр чистара. Колабызда тагын бер зур өмә тәмамланды. Яшьләр монда күбесенчә керәләр, хәмер эчәләр, тәмәк тарталар, тәртипсезләнәләр. Менә шулардан барлыкка килгән бу бардак биләмәсе. Хәрби белем нигезләре. Азнакай районында укучылар арасында җыеннар башланды. Хәрби патриотик тәрбия җыенында шәһәр һәм район мәктәпләрендә укучы 760-тан артык укучы катнаша. Һәм әлеге җыеннар барысы 3 көн дәвам итәчәк. Адашмый торган спортчылар. Әлмәттә республика күләм фестиваль узды. Быел мисал өчен менә шушы кешеләрнең барысы да, алар 150ләп кеше үзләрен сынап карарга уйлаган. Бүген Татарстан матбугаты көне. 1998 елда Татарстан Дәүләт Советы гамәлгә куйган бу һөнәри бәйрәм журналист, фотокорреспондент, редакторларны, интернет-контент булдыручыларны, нәшир итүчеләрне, басма матбугат таратучыларны, гомумән үз хезмәте белән матбугат кырын тәэмин итүче барлык һөнәр ияләрен берләштерә. Бәйрәм алдыннан Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хабетдинова җирле масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре белән очрашты. Бирдә социаль инициативалар, шәһәрне үстерү планнары һәм халык белән үзара бәйләнеш турында фикер алыштылар. Әңгәмә шәһәрнең көндәлек мәсьәләләренә дә, киләчәк бурычларга да кагылды. Гүзәл Хабетдинова күренми торган, әмма хәл итүне таләп итә торган проблемаларга игътибарлы, якын килү мөһимлеген ассызыклады. Ул журналистларга профессиональлекләре, эшләрендәге төгәллекләре өчен рәхмәт белдерде. Большое дело делаете. Решили посвятить себя светлому, доброму, стать рупором созидания, рупором информации, которая позволит двигать мир, улучшать непрерывно. Хороший светлый праздник, он у вас весной, и солнце светит, и надежды рождает весна каждый год. Колабызда экологик 2 айлык кысаларында планлаштырылган икенче зур өмә узды. Җомга һәм шимбә көннәрендә район һәм шәһәр хезмәтләре, предприятие, уку йортлары коллективлары кулларына турма һәм себерке тотып, кул тимәгән урыннарга чаклы барып җитте. Алар белән Рәдифә Нигъманова аралашып кайтты. Кем артыннан да шүп җыю килешле эш булмаса да, әлмәтлеләр бу эшне ел сайын башкара. Мәсәлән, Шевченко урамында урнашкан гараж кооперативлары территориясендә ел сайын яшьләр дә, олылар да чыгып, кеше шүбләрен җыеп бирәләр. Мисал өчен, менә шушындый шүп өемнәре беркемнең дә үй каршысында тормый, ә никтер гараж территориясендәге шүп чарны кайбер кешеләр гадәти күренеш дип саный. Менә бу гаражларның хуҗаларына бу инде бу. Ничектер терттереп әйтәңдә була. Алар үзләре тәртиптә тотырга тиеш. Үзләренең менә гараж аллары менә күбесенчә монда гаражлар күренеп тора, монда хуҗалары юк. Хуҗалары юк буларның. Кем менә моны килеп чистартырга тиеш? Бер-ике кеше бар инде, алар үзләренең гаражлары янында, аларның чиста. Менә булар пычрак. Монда без уйлыйбыз инде шулай дип, яшьләр монда күбесенчә керәләр, хәмер эчәләр, тәмәк тарталар, тәртипсезләнәләр. Менә шулардан барлыкка килгән бу бардак биләмәсе. Әлбәттә инде тоякның авыру башы коммуналь һәм юл хезмәтләренә төшә. Алар һәр вакыт сафта. Ә мондый өмәләр барышында чисталыкка битараф булмаганнар да кушыла. Мы же сами, согласитесь, все в своих руках держим. То есть, как бы будет грязно, кому приятно. Мы же сами живем в этом городе. Мы же должны все во благо делать нашего города. Экология 2 айлыгы игълан ителгән көннән алып районыбызда чисталык юнәлешендә башкарылган эшләргә нәтиҗә чыгарырда чак җитә. 1 апрельдән башлап Әлмәт районында гына да ай ярым дәверендә 1000 кеше катнашында булган өмәләрдә 3000-нән артык кубометр шүп-чар җыеп түгелгән. Бу эшләргә 393 берәмлек техника җәлеп ителгән. Шул эшләргә өстәп төрле акцияләр кысаларында 1000 агач үсентесе утыртылган. Экология һәм төзекләндерү департаменты мәгълүматлары буенча җомга һәм шимбә көннәрендә узган экологик өмәдә 150 кеше катнашкан. Оешма
предприятие, шәһәр һәм район хезмәткәрләре уку йортлары коллективларының күмәк эшчәнлеге нәтиҗәсендә Көнкүреш калдыклары полигонына 80 кубометр чүп чыгарылган. Ознакай районында ел сайын уза торган хәрби белем нигезләренә өйрәнү җыены башланып китте. Башка елларда ул 10-нчы сыйныф укучылары өчен үткәрелсә, быелгысында барлык мәктәпләрнең 8-нче сыйныфларында укучы егетләр катнаша. Әлеге чара Россия Федерациясе хөкүмәте, Татарстан министрлар кабинеты карары һәм муниципаль район башлыгы буйрыгы нигезендә уза. Теманың дәвамы алдагы минутларда. Шәһәрнең Парус спорт-туристлык базасы бу көнне хәрби төсмер алган иде. Егетләр махсус киемнәрдән төрле мәйданчыкларда өйрәнүләр үтәләр. У нас в наличии с вами 2 вида шлем-масок противогазов. Один полный, цельный, который закрывает голову целиком полностью, ГП-5. Катнашучы егетләр арасында Раян Миннегалиев та бар. Ул Ознакай шәһәре 1-нче гомуми белем бирү мәктәбе укучысы. Я пришел на военно-полевой сбор. Мин бирегә хәрби чыныгу алу өчен килдем. Алай гына да түгел. Без үз мәктәбебезнең данын яклаячакбыз. Яхшы күрсәткечләргә ирешеп, беренчелекне алырга телибез. И мы выиграем эти соревнования. Хәрби чыныгу үтүче егетләр белән муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм хәрби комиссар Руфат Гайнетдинов та аралашты. На этой базе чувствуется сегодня такой военно-патриотический дух. Бүген базада хәрби патриотик рух сизелә. Барлык укучылар да зур теләк белән сынауларда катнашалар. Хәрби җыен тәмамлангач, егетләргә шәһәр һәм район хәрби комиссары грамоталары тапшырылачак. Минем уйлавымча, безнең егетләр бик яхшы нәтиҗәләр күрсәтерләр. Наши ребята покажут отличные результаты. Җыен башлыгы Илхам Салифов әйтүенчә, укучылар 3 көн дәвамында тактик әзерлек һәм төрле физик күнегүләр башкарачак. С этого года по всей стране будут проводиться такие сборы. Быелдан башлап бөтен ил буенча шундый җыеннар үткәреләчәк. Әзерлек җыеннар программасы буенча бара, формалар бар, егетләр биредә медицина әзерлеген, разведка әзерлеген, строй әзерлеген өйрәнәчәк. Разведывательную подготовку, строевую подготовку. Бу җыеннарның максаты балаларны ватаныбызның булачак сакчылары булырга өйрәтү. Хәрби патриотик тәрбия җыенында шәһәр һәм район мәктәпләрендә укучы 760-тан артык укучы катнаша. Һәм әлеге җыеннар барысы 3 көн дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Руслан Ярмиев, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларда Әлмәт шулай ук тирәлектә ориентлашу буенча спортчыларында кабул итте. Үзәк мәдәният һәм ял паркында республика күләм фестивале узды. Тирәлектә ориентлашу буенча уза торган ярышларда ел сайын күпләп кеше катнаша һәм ел сайын аның географиясе дә киңәя бара. Быел мисал өчен менә шушы кешеләрнең барысы да, алар 150ләп кеше үзләрен сынап карарга уйлаган һәм нәкъ менә шәһәр паркы территориясендә билгеләнгән нокталарны табып, тизлектә һәм төгәллектә көч сынаша. Спринтлар кубогы сериясенә өстәп республика ярышлары әлеге очрашуны берләштереп Тирәлектә ориентлашу фестивале дип атарга булганнар. Быел аларда 139 кеше катнашырга теләк белдергән. Катнашучыларга 2 дистанция узарга кирәк. Беренчесе лабиринт, ул парк территориясендә барьерлар ярдәмендә төзелә. Анда билгеләнгән нокталарны табып, билгеле бер вакытта узарга тиешләр. Икенчесе исә парк территориясендә ориентлашу. Ориентирование помогает, как я уже говорил. Тирәлектә ориентлашу тиз һәм төгәл карарлар кабул итәргә өйрәтә. Бу бүгенге көн өчен бик мөһим. Менә шул тәҗрибәне бигрәк тә лабиринт аша узу этабы бирә. Не только точность принятия решений, но и быстрота. И это как раз-таки ориентирование, особенно на лабиринте, это тренирует, учит, предусматривает. Катнашучылар мәктәп укучыларын әлбәттә аларны куәтләргә дип әти-әниләр дә килгән. Күпләре моны ачык һавада сәламәт булып үсәргә шәп мөмкинлек дип саный. Ну, вообще, это важный вид спорта. Не всегда у нас получается им заниматься, да, потому что другие виды спорта не менее важны. Но он как сказать, как общеобзнавательный, очень важный. Детям надо уметь ориентироваться вообще. Не только в городе, и за городом, и на таких площадках. Важный навык, который развивает пространственное мышление. Бу ярышлар шулай ук Әлмәттә уздырылып килүче спринтлар кубогы турнирына зачет булып та барачак. С Альметьевска у нас сегодня принимает участие порядка 100. Әлмәттән спринтлар кубогында йөзләп укучы катнаша. Анда яшь техниклар станциясе, 1-нче лицей, 12-нче, 16-нче мәктәп укучылары. Технику в первую очередь, гимназия номер 1 имени Тагирова, лицей номер 2, 16-я школа,
12 школы. Ярышларның кагыйдәләре гади. Очрашу уза торган территориядә билгеләнгән урыннары картага төшерелгән. Катнашучылар шул урыннарны анда табып, билгеләргә һәм финишка йөгерергә тиеш булачак. Кем беренче килә, шул җиңүче. Радифа Нугманова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә арт сабантуй проекты җиңүчеләрен игълан иттеләр. Бу иҗат бәйгесе Татнефть компаниясе тарафыннан Әлмәт картиналар галереясы белән берлектә менә инде 12 ел оештырыла. Быел җиңүчеләрне бүләкләү онлайн форматта узды. Быел Әлмәтнең бренды булган арт сабантуй бәйгесендә катнашу өчен 49 районда яшәүче 112 авторның 179 эше сайлап алына һәм шуларның 30-ы күчмә күргәзмәгә эләгә. Һәм менә шушы минутларда Әлмәт картиналар галереясында аларның арасындагы иң яхшыларны, ягъни мәсәлән җиңүчеләрне игълан итәчәкләр. Арт сабантуй бәйгесе менә инде 12 ел дәвам итә. Узган вакыт аралыгында картиналарга тавыш бирүчеләр саны гына да 146,200-не артып киткән. Ул хезмәтләрне күрүчеләр саны тагын да күбрәк ди оештыручылар. Бу Әлмәт кенә түгел, ә Самара өлкәсе һәм Тольятти каласы да. Конкурс получил очень живой отклик, и наши горожане Республики Татарстан, Тольятти, Самарская область смогли увидеть и насладиться вашими работами, картинами. Бәйгедә катнашучылар арасында Санкт-Петербург рәссамы Сергей Артемьев та бар. Ул 2020 елда җиңүче булган. Быел да рәхәтләнеп катнаштым, чөнки бу бәйге безнең эшләрне киң катлап тамашачыга тәкъдим итәргә мөмкинлек бирә, ди ул. В этом году участвую с большим удовольствием, потому что, во-первых, я хочу вам сказать комплимент, во-первых, Альметьевску. Мы выставляемся... Быел да зур канәгатьләнү хисе белән катнашам, чөнки ул уза торган галерея башкала музейларыннан бер генә дә калышмый. Аннары Россиядә билгеле Татнефть компаниясе уздыра. Узган катнашуымда бәйгегә регион күләменнән Россия күләменә әверелүен теләгән идем. Быел аның шикләре чыннан да киңәйде. И я в 2020 году пожелал тогда арт-сабантую стать, переходить из ранга региональных конкурсов во всероссийский. Он сейчас реально стал таким всероссийским, потому что в этом году работаю и из Магадана, и из Санкт-Петербурга, то есть география самая широкая. Вот. Быелгы тема һөнәр ияләрен зурлауны максат итте. Онлайн форматта тавыш бирү нәтиҗәсендә беренче урынны Олег Житков алды. Профессиональ жюри исә беренче урынны Сергей Царев хезмәтенә бирде. Александра Спиранская икенче урында, өченчедә Радик Минхаҗев, Екатерина Котова. Күчмә күргәзмәләрдә тавыш бирү нәтиҗәсендә абсолют җиңүче итеп 13-нче номерлы картина авторы бу Әсхәт Макаров таныла. Икенчедә Анастасия Вострецова, өченчедә шулай ук Александра Спиранская. Бүләкләү тантанасы онлайн форматта узды. Һәр катнашучы дипломнар һәм иганәчеләрнең бүләкләрен, ә җиңүчеләр исә акчалата премия алачак. Радифа Нугманова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясе быел колем тибрәтүчеләр арасында да иҗади бәйге уздырды. Ул бөек җиңүнең 80 һәм компания оешуга 75 ел тулуга багышланган иде. Бәйге мәктәп укучылары, профессионал һәм хәвәскәр язучылар һәм журналистлар арасында үтте. Моя бабушка Сапрыкина Надежда Михайловна рассказала мне о своем трудовом пути. Сейчас ей 80 лет. Сәхнәдә яңгыраган хатирәләр Татнефть компаниясе игълан иткән Лица Победы җиңүчеләр һәм мәктәп укучылары арасындагы тарихка яшьләр карашы әдәби бәйгесе җиңүчеләре әзерләгән проекттан өзекләр. Иң мөһиме алар чынбарлыкка нигезләнгән һәм чорның хезмәт кешеләренә багышлана. Ике бәйгегә 130лап әсәр кабул ителгән. Иҗат казанында мәктәп укучылары, журналистлар, язучылар, әдәбият һәм журналистикада танылган һәм танылачак шәхесләр. Бу республикабызның көньяк-көнчыгыш районнарында яшәүчеләрнең югары иҗади һәм әдәби потенциалы булуын сөйләде оештыручылар. Талантлар һәр вакыт күренеп торалар, ялтырап торалар. Аларны шундый күңелгә аласың һәм изгелек итеп саклап йөртәсең күңелне узак. Менә шундый матур конкурс иде бу. Җиңүчеләргә бүләкләрне Татнефть хәйрия фонды директоры Эльмира Газизова, Татнефть хәйрия фонды сәләтле балаларга булышлык итү программасы җитәкчесе Дмитрий Несмин, Татарстан Республикасы язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге җитәкчесе Равил Собыр, Татарстан китап нәшрияты бүлек мөдире Галимҗан Гыйлманов, республикабызның журналистлар берлеге Әлмәт бүлеге җитәкчесе Наилә Әл-Әюби тапшырды. Кто бы еще мог нас собрать вот так в зале
да, отметить каждую работу, вознести труд литератора на такой уровень, что мы сами собой гордимся. Бәйге Татнефть компаниясы Хәйрия фондының рухият программасы тарафыннан язучылар берлеге катнашында үткәрелде һәм җиңүнең 80 еллыгына багышланды. Язучылар берлеге һәм журналистлар берлеге әгъзалары арасында беренче урынны республикабызның халык язучысы Фуат Садриев һәм танылган журналист Әнвәр Маликов яулады. Икенче һәм өченче урынны алучылар арасында Әлмәттән Илүсә Нәбиуллина, Минзифа Әхмәтшина һәм Рәмзия Габделхакова, Түбән Камадан Фәрит Вәгыйзов, Лениногорскидан Айсулу Габбасова, Бөгелмәдән Марат Морев. Бүгінгі күнде татар тілімізне гомумән тілге карата мөнәсәбәт, журналистларга, язучыларга карата мөнәсәбәтне Татнефть югарылыгында күтәрү ул үзе бер башка җитәкчеләрнең дә игътибарын юнәлтүгә бер адым дип әйтер идем мин. Хәвәскәр авторлар арасында беренче урынны Түбән Камадан Гүзәлия Гыйбадуллина һәм Евгений Пахомов яулады. Алардан тыш лауреатлар һәм дипломатлар исемлегендә тагын 18 кеше сәхнә түренә күтәрелде. Интернеттан ялгыш кына белеп алдым. Һәм үзебезнең Мөслим районында туып үскән, Атлас авылында туып үскән Абриговый Мәгалимов турында язма язып, аның эшләгән эшләрен кешеләргә танытасым килде. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінгі шулар иде Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.